Тапшыруны дәвам итәбез. Бүген үзенең матур юбилеен, 45 яшь тулу көнен хөрмәтле милләттәшебез Кадырметова Флюра Марс кызы каршылый. Аны матур юбилее белән ихластан тормыш иптәше Фәрит, яраткан улы Тимур, әтисе Марс, әнисе Әнисә, кайнатасы Камил, кайнанасы Рәйхана, киленнәре Альбина, тормыш иптәше Ренат, Наташа, тормыш иптәше Рафаэль, племянниклары Регина, тормыш иптәше Ирек, Карим, Руслан һәм Илдар котлыйлар. 1975 елның 2 июнендә Ульяновск шәһәрендә икенче яраткан балабыз дөньяга килде. Башлап мәктәп, аннары авыл хуҗалыгы институтын тәмамлап, кулына бухгалтер һөнәре алды. Бүгенге көнгә кадәр үз һөнәре буенча эшләп килә. Нечкә күңелле балабыз бик шәшкәләр үстерергә ярата. Үз бакчасында җиләк-җимеш, яшелчәләр, төрле гүзәл шәшкәләр үстерә. Синдәй гүзәл хатын-кызлар гына май аеның шымыртлар шәшкә аткан көнендә дөньяга килә торганнардыр, кадерлебез. Беренче лала шәшәге, назлы кояш нуры сыман син бик назлы, бик гүзәл, бик иркә кешебез. Язлар килсә, җәйләр булган, көзләр килсә, кыш булган. Синең дөньяга килүең безнең бәхеткә булган. Флюрабыз төгәл һөнәр сайлап, бухгалтер булып эшләп килә. Тормыш иптәше белән батыр улларын тәрбияләп, татулыкта, мәхәббәттә күпләргә үрнәк булырлык гомер кичерәләр. Флюрабыз бар яктан да уңган, булган, тырыш затларның берсе. Аның кулыннан килмәгән эше юк. Аш суга да, өй тутырып матур гөлләр үстерүгә дә, бәйләм, шигү эшләренә дә бик оста ул. Кайчан гына, нинди очракта килеп ишек ачсаң да, ягымлы йөзе, табын тулы сыйлары, һәр чак кайнар ашлары белән каршы ала. Кем генә киңәш сорап керсә дә, акыллы фикер, тәкъдимнәре белән ярдәм кулын сузучыбыз ул безнең. Сиңа акыллыбыз дөньядагы иң изге теләкләр, саулык, сәламәтлек, бәхетле озын гомер, тормыш матурлыгы, яшәү яме, гаилә бәхете, балаңның куанычына сөенеп, шатлыкларына куанып яшәвегезне телибез. Елның иң матур чагында, якты майда тугансың, әткәң-әнкәң бәхетенә шәшкә булып кунгансың. Бу шатлыктан фәрештәләр берсен-берсе кышканнар, аланнарга, болыннарга күбәләкләр ышканнар. Котлыйбыз бәйрәмең белән, кабул ит теләкләрне, бездән дигән җылы назны, иң кыйммәт бүләкләрне. Бәхетләрең ташып торсын, ургылсын ла шатлыгың, артып торсын сәгать саен кирәк кадәр байлыгың. Хөрмәтле Флюра Марсовна, чын күңелдән җиләктәй пешеп җиткән матур 45 яшьлек юбилеегыз белән без дә сезне котлыйбыз. Бүләккә матур җыр юллыйбыз. Güller gülle, jillerde dertli bugün, bar dünyada beyrem günü, senin bir tuğan günün, köngline dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Tuğan günün, көңіліңе дәрт үзітәсін, сенің қар бір туар күнің, сипсін бәхет күлтәсін. Ойын күлкі үзілмәсін, сыйлы табынарыңда, жай ұрталарығына бит, өмірің календарында. Туған күнің, көңіліңе дәрт үзітәсін, сенің қар бір туар күнің, сипсін бәхет
бәхет көлтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Яш килешкенә, сөйгән яр назы өстәлсен, йөрәкләр тибешенә. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көлтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер